Ни разу зашить мои алманы. Будом переканывать. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейнде. Кодам умелись, истям И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыру тәрҗемәчелек эше, тәрҗемә әсәрләренең халыклар дуслыгындагы роле, тәрҗемә әдәбият хакында. Татарстанда төрле милләт вәкилләре тыгыз бәйләнештә яши. Әдәби, мәдәни, техник, гомум көнкүреш мәсьәләләрендә бер-беребезне аңлау, милли үзенчәлекләребез белән бүлешү аеруча да мөһим. Һәр телне белеп бетерү һич кенә дә мөмкин түгел. Бигрәк тә күп милләтле республикада. Әлбәттә, Россиядә бөтен милләтләр дә рус телен белә һәм нигездә рус телендә аралаша. Ләкин һәр халыкның кабатланмас әдәби мирасы бар. Шул мирас аша без милләтләрнең җанын, хисләрен, яшәешен, борчуларын тоябыз, аларга якынаябыз. Шуңа да бүгенге тапшыруда күбрәк әдәби тәрҗемә хакында фикер йөртергә булдык. Татарстан Язучылар берлеге тарафыннан тәрҗемәчелек эшенә никадәр игътибар бирелә? Ул билгеле бер системага салынганмы? Тәрҗемә өчен әдәбият ничек сайлана? Бу хакта Язучылар берлеге рәисе, Татарстанның халык шагыйре, Тукай премиясе лауреаты Рыкаил Зәйдулла белән сөйләштек. Һәр милләтнең үз менталитеты бар дияргә яратабыз. Мәсәлән, без татарлар тыйнак, сабыр, эш сөйчән һәм тырыш. Руслар шаян, шук, җыр-бию сөйчән. Төрекләр шау-шулы, тиз кызып китүчән, әмма гадел халык. Һәр халыкның холкы аның җырында, әдәбияты һәм мәдәниятендә чагыла. Башкаларның милли мәдәни дөньясы белән без тәрҗемә эшләре аша таныша алабыз. Шуның белән үзаң фикер йөртү байлыгын арттырабыз, тарихны өйрәнәбез. Телләр бик күп. Аларның барысында белеп бетерү мөмкин түгел. Әгәр тәрҗемәләр булмаса, без үз илебездәге, чит илләрдәге халыкларның әдәбиятын, сәнгатен, фәнен, техникасын, гомумән тормышын һәм рухын тоя алмас идек. Үзләре дә, телләре дә беткән борынгы халыкларның иҗат хәзинәләрен тәрҗемәдән башка белү мөмкин түгел. Тәрҗемә кешеләрне шул бөек мирас белән дә, хәзерге заманның искиткеч казанышлары белән дә таныштыра. Шулай итеп, һәр халыкның рухи дөньясын киңәйтә, башка халыкларны ихтирам итәргә, дус күрергә өйрәтә. Безнең республикада инде ничә еллар дәвамында төрле милләт вәкилләре үзара тыгыз элемтәдә яши. Алар арасында һәр төрле фәнни, сәяси һәм эшлекле мәгълүмат алмашы бара. Моңа төрле гаммәви мәгълүмат чаралары белән беррәттән Татарстанның Язучылар берлеге дә сәбәпче булып тора. Озакламый биредә әдәби тәрҗемә мәркәзе дип аталган проект гөрли башлаячак. Яңа проектны республикабыз президенты Рөстәм Миңнеханов та хуплап өлгергән инде. Хыяллар бар инде, хыяллар зур. Мин анда җәлеп итмәкче булам. Менә Россия күләмендә бик танылган татар кешеләрен рус телендә яза торган. Мәсәлән, Пушкин премиясе лауреаты, Бунин премиясе лауреаты Илдар Абузаровны, шулай ук бөтен Россиягә танылган Шамил Идиятуллин, әдәбият институтында укытучы, шулай ук пьесалары Европада куелган Фәрит Нагинны. Алар риза безнең белән эшләргә. Алар инде бәлки теге үзләре бик артык тәрҗемә белән шөгыльләнмәсә дә, алар тәрҗемәчеләрне беләләр. Көнбатыш Европада бигрәк тә, Кытайда. Шуңа күрә менә безнең сүзләр бара. Италиядә, Германиядә антологияләр, менә хикәяләр антологиясе шул, поэзия антологиясе чыгару турында. Әле белмим ничек ул гамәлгә ашар. Ә инде менә төрки халыклар, казаклар, азәрбайҗаннар, үзбәкләр белән безнең инде элемтә хәзер шактый нык. Анда китаплар сирәк булса да чыгып тора иде булай да. Хәзер инде без аны менә алар белән килешеп, киңрәк планда алып бармакчы булабыз. Ә хәзер тарих битләрен барлык. Тәрҗемә кеше эшчәнлегенең иң борынгы төрләреннән берсе. Планетабызда төрле телләрдә сөйләшүче кабиләләр барлыкка килгән көннән башлап, арадарчы булырдай кешеләргә ихтыяҗ туган. Күп санлы фактлар тәрҗемәнең берничә мең елдан артык тарихы булуы турында сөйли. Безнең эрга кадәр 3000 ел элек язылган чөй язулы шумер текстлар арасында ике телле сүзлекләр табылган. Алар тәрҗемәчеләргә ярдәмлек булып хезмәт иткән булырга тиеш.
Бұрынғы Вавилонда һәм Ассирияда да тәрҗемәчеләр төркеме яшәве билгеле. Алар буйсындырылган халыкка идарәчеләрнең хөкемнәрен, буйрыкларын җиткерә торган булганнар. Ә борынгы Мисырда хәтта тәрҗемәчеләр хәзерли торган махсус мәктәптә булган. Гомумән төрле телләрдә сөйләшүче борынгы империяләрнең яшәешен тәрҗемәчеләрдән башка күз алдына да китерү мөмкин түгел. Шул рәвешчә тәрҗемәчелек эшчәнлеге күп гасырлык бай тарихка ия дип әйтә алабыз. Татар язучылар берлеге дә яшь буын иҗатчыларын җәүһәрләрдәй күтәреп алырга әзер. Тәҗрибәле тәрҗемәчеләргә бөтенләй аерым хөрмәт. Иң мөһиме, аларга тупланырга урын, иҗат итәргә мәйдан, уй-фикер алышырга даирәләре бар. Чит илдә яшәп иҗат итүче әдәби шәхесләр дә яңадан-яңа әсәрләре белән сөендереп кенә тора. Күптән түгел чыкты Роза Туфетулованың Гөлсем романы. Ул хәтта татар телендә соңрак чыкты, Язмыш җире дигән исем белән. Төркиядә элегрәк чыкты. Алар элгәрерәк. Хәзер менә Тәүфик Әйдинең китабын, анда сәяхәтнамәләр, фәлсәфә уйланулар шулай ук төрек теленә тәрҗемә ителде һәм тиздән дөнья күрәчәк. Монда тагын бер шатлыклы вакыйга бар. Без монда тәрҗемәчеләр дә эзләмәдек. Аларның үз тәрҗемәчеләре бар, төрекләр. Алар университетларда татар телен әдәбиятын өйрәнгән һәм турыдан-туры татар теленнән төрекчәгә тәрҗемә итә алалар. Димәк, әле эшлисе эшләр бихисап. Иң мөһиме ният һәм план булу. Татарстан язучылар берлеге яңа рәис белән бу өлкәдә зур эшләр башкарыр дип ышанып калабыз. Тел дөньяны өйрәнү, тану, кешеләрнең үзара аралашу, аңлашу чарасы. Ләкин дөньяда халыкларның һәм милләтләрнең саны күп булган кебек, телләрнең дә саны күп. Төрле телләрдә сөйләшүче халыклар бер-берсе белән күбесенчә тәрҗемә аша аңлаша. Тәрҗемәчеләр бер телдә әйтелгән яки язылган фикерне икенче бер телдә сөйләшүчеләр өчен аңлаешлы итә. Димәк, тәрҗемә халыклар арасында аңлашу һәм аралашу коралы. Тәрҗемә түбәндәге очракларда башкарыла. Бер телдән икенче телгә, кардәш булмаган якын кардәш телләргә, әдәби телдән диалектка, диалекттан әдәби телгә, диалекттан икенче бер әдәби телгә, телнең борынгы формасыннан хәзерге телгә. Шуны да әйтергә кирәк, тәрҗемә теориясе филологиянең яшь тармакларыннан берсе. Ул фәнни дисциплина буларак әле күптән түгел генә аерылып чыкты, формалашты. Әлбәттә, практика булмаса, фәнни яктырту да була алмас иде. Тәрҗемәчелекнең үзенчәлекләре, тәрҗемәчелек практикасы хакында шагыйрь, журналист, тәрҗемәче Фәнил Гыйләҗев белән әңгәмә кырдык. Әйдәгез, аның фикерләрен тыңлап китик. Тәрҗемә әдәбият үсә, катлаулана барган сайын аны гыйльми яктыртуга, нигезләүгә мохтаҗлык һәм игътибар арта бара. Әллә шуңадырмы, бүгенге әйдәп баручы тәрҗемәчеләр үзара элемтәләрне югалтмый, даими аралашып яши. Бер-берләренә табадан гына төшкән иҗат җимешләрен тәкъдим итә, бергәләшеп фикер алыша, милләтләр дуслыгын саклый. Яшь шагыйрьләрнең төрле форумнарында катнашырга насип булды. Ул да булса Төркиядә һәм Азәрбайҗанда 2015-2017 елларда яшь язучыларның шундый форумнары узды. Шулай ук Казанда да 2014ләрдә башкортлар белән алмаш формасында шундый проектлар бар иде һәм Идел яшьләр үзәге бер елны шулай ук язучылар берлеге белән берлектә Россия күләмендә инде Россия буенча төрки яшь язучыларны туплаган, җыйнаган иде. Менә шушы чараларда аралашып, дуслашып киткән иптәшләрне инде алар белән элемтәләр калды һәм аларны әкренләп татар теленә дә тәрҗемә итеп карарга дигән фикер туды. Алар да шулай ук безнең язучыларны, шагыйрьләрне үз телләренә тәрҗемә иткәнләр. Һәм бездән инде менә, мәсәлән, мин үзем генә түгел, башка кайбер дуслар да шулай тәрҗемәчеләр белән шөгыльләнүчеләр бар. Бер-беребезне үзебезнең журналларда башка кардәш халыкларның әдәбиятларын шулай танытырга уйладык инде.
Тәрҗемә әсәрләре турында сөйләгәндә без еш кына калька дигән сүзне ишетәбез. Калька турыдан-туры сүзгә сүз тәрҗемә дигәнне аңлата. Һәр телнең үзенә генә хас үзенчәлекләре, берәмлекләре бар. Тәрҗемә оригиналны мөмкин кадәр тулы гәүдәләндерергә тиеш. Әмма сүзен сүзгә тәрҗемә иткән очракта әсәрнең кыйммәте, матурлыгы, фикере югала. Шуңа да тәҗрибәле тәрҗемәчеләр текстта сүзгә түгел, мәгънәгә игътибар итә. Иң мөһиме язучының фикерен, әсәрнең идея эчтәлеген җиткерү, ләкин һич кенә дә әсәрне язу түгел. Тәрҗемәгә анализ ясаганда, аның оригиналга туры килү-килмәү мәсьәләсен хәл иткәндә, әсәрдә сурәтләнгән аерым фактларны өйрәнергә, ачыкларга туры килә. Ул фактлар әсәрнең характерынан чыгып, аерым халыкларның тарихына, көнкүрешенә, сәяси вакыйгаларга, төгәл фәннәргә карый. Димәк, тәрҗемә теориясе әдәбият, тел, тарих, этнография, фәлсәфә, физика, математика һәм башка бик күп фәннәр белән бәйләнешкә керә. Мәсәлән, менә мин хәзер Марина Слугинаның ул Эрзя шагыйрәсе шигырьләрен тәрҗемә итәм. Анарда мәсәлән гади лирик шигырьләр һәм башкалардан кала, менталь яктан ниндидер борынгы тамырлар, дини мотивлар мәсьәләсенә килгәндә, аларда күп аллалылык темасы мәсәлән бар, чагылыш таба. Мәсәлән, Алексей Сагатаев шигырьләрен тәрҗемә иткәндә дә шундый нәрсәгә игътибар иттем мин. Анда инде менә тәңречелек идеялары өстенлек ала һәм ниндидер үзләренең борынгы риваятларын, алар тайга халкы инде менә шул тайга сулышын тоясың аның шигъриятен укыганда. Бер үк текст төрле кеше тәрҗемәсендә төрлечә яңгырарга мөмкин. Камил тәрҗемә әсәре ул иҗатның бер төре. Театр сәхнәләрендә куелучы тәрҗемә спектакльләрен генә алыйк. Әгәр тәрҗемә тиешле дәрәҗәдә башкарылмаса, тамашачы аны шундук сизеп ала. Артистларның да уйнавы ясалма килеп чыга. Тәрҗемә ярдәмендә без дөнья классик әсәрләрендә, төрле телләрдәге заман әдәбиятын да үз телебездә укый, карый, ишетә алабыз. Театр, кино өлкәсендә шулай ук синхрон тәрҗемә куллану популяр. Синхрон тәрҗемә ул сәнгать әсәре яңгырашын ике телдә бер юлы ишетү мөмкинлеге тудыра. Шекспир татар телендә ничек яңгырый? Ричард 3-нче әсәреннән эзек карап үтик. Ничек кенә кичерә алдыгыз сезне, милорд. Тоткынларга хас булганча, әмәләки миңа зиндан бүләк итүчегә вакыт җитеп бер рәхмәтен җиткерермен. Клариса сезнең кебек уйлый, ул да бит бүген сезнең хәлдә калды, дошманыгыз уртак инде сезнең хәзер. Кызганыч ки, карчыгага ирек барда лашыннарның читлек тырнап, ирек тырнап Йончы булар. Король, көчләнгән, гел ямансу, табиблар да аның өчен куркып тора. Сез хаклы, эшләр карап, ничек лачын? Кызганыч ки, карчыгага ирек барганда лачыннарның читлек тырнап йончы булар. Мин киттем. Ашыгыз, король Әйтүебезчә, милләт-ара мәдәни бәйләнеш әдәбият аша барлыкка килә. Әдәбият башка телләргә күчерелмәсә, халыклар арасындагы дуслык киттек булыр иде. Без күрше республикада яшәүче башкорт язучыларының әсәрләрендә, Россиянең ерак көнчыгышына урнашкан Якутия язучыларының әдәби мирасында гомер буе күрше булып яшәгән Мари, Мордва, Удмурт, Чуаш халыклары әдәбиятында белмәс идек. Әдәбият ул һәр халыкның күңел кызгысы. Без шул кызгы аша үзара бәйләнешне ныгытабыз. Әдәби әсәрләрне киң җәмәгатьчелеккә җиткерү чарасы әлбәттә китаплар.
Китап нәшриятләре тәрҗемәчелек эшенә нинди мөнәсәбәттә? Бу эш системага салынганмы? Кайсы милләт әдәбияты аеруча күп тәрҗемә ителә? Татар язучыларының әсәрләре нинди телләрдә басылган? Бу хакта Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире, халыкара әдәби премиялар лауреаты, шагыйрь, тәрҗемәче Ленар Шәйх белән әңгәмә кырдык. Без тәрҗемә аша һәр көнне илебез һәм дөнья яңалыклары турында мәгълүмат кабул итәбез. Фән техника яңалыклары белән танышабыз, тәҗрибә уртаклашабыз, уку-укыту әсбапларыннан файдаланабыз. Ниһаять, халкыбызның әдәбият хәзинәсен байтабыз. Әдәби тәрҗемә аркасында төрле халыкларның рухи байлыклары халыклар өчен уртак хәзинәгә әйләнә. Икътисади бәйләнешләр белән бер рәттән бу мәдәният алмашы халыклар арасында дуслык бәйләнешләренең үсүенә хезмәт итә. Бер халык үзенең рухи байлыклары белән башка халыкларны байта алган кебек, үзе дә шул ук халыкларның иҗатыннан үз мәдәни хәзинәсен тулыландыра ала. Шунысы аеруча да кызыклы. Рәсәй халыкларының әдәбияты шуның кадәр күп төрле ки, бер-берсенә охшамаганнары да байтак. Газиз Хакыйның без шушы соңгы 5-6 елда гына да сонлыгына жыйынтыкларын бастырып чыгардык. Исхак инде ул нигездә тәрҗемә ителмәгән автор булып тора инде. Азали Баджугина дигән бик күренекле ханым инде өлкән яшьтә хәзер менә ул шушы юнәлештә үзенең эшчәнлеген алып бара. Шуңа Газиз Хакыйның менә шундый китаплары дөнья күрде инде. Аннары Кулгалинең кыса Юсуф әсәрен яңадан тәрҗемә итеп бастырдык инде рус телендә. Идегәйне бастырдык русча инде. Шулай ук Аплат Тукайның китаплары, Фатих Кәрим, Муса Җәлил, Гамил Афзал, Халид Атташ менә шулар без тәрҗемә итеп бастырдык. Менә бу очрактан җикшәнә ул менә. Нигездә Совет чорында бу өлкәдә бик зур эш башкарылган. Biz инде иң яхшы вариантларны сөйләп алабыз һәм яңа тәрҗемәләр белән тулыландырабыз. Чөнки Аплат Тукайның да тәрҗемә ителмәгән әсәрләре шактый. Тәрҗемә төшенчәсе аңлаткан эшчәнлек бик зур күләмгә ия. Бер телдән икенче телгә шигырьләр, хикәя, повесть, романнар, публицистика, төрле өлкәләргә караган фәнни һәм фәнни популяр хезмәтләр, дипломатик документлар, рәсми эш кәгазьләре, сәясәтчеләрнең мәкаләләре һәм чыгышлары, газета мәгълүматлары, төрле телләрдә сөйләшүче кешеләрнең әңгәмәләре, кинолар һәм башкалар тәрҗемә ителә. Булар тәрҗемәнең гамәли асылы. Без тәрҗемәләр аша һәр көнне илебез һәм дөнья яңалыклары турында мәгълүматлар кабул итәбез. Фән техника яңалыклары белән танышабыз, тәҗрибә уртаклашабыз, уку-укыту әсбапларыннан файдаланабыз, ниһаять халкыбызның әдәби хәзинәсен байтабыз. Оригиналның эштәлеген мөмкин кадәр тулы итеп бирү тәрҗемәченең төп бурычларының берсе. Кагыйдә буларак, оригинал белән тәрҗемә эштәлекләренең фактик охшашлыгы аеруча әһәмиятле санала. 19 елда безнең Александр Сергеевич Пушкинның юбилее булды. Шушы хөрмәткә инде без аның шушындый сонлыгына бер җыентыгын бастырып чыгардык инде татар телендә инде. Чөнки Совет чорында әлбәттә бик зур эш башкарылган, ләкин хәзерге менә соңгы елларны алсак инде 90 еллардан башлап бу эшчәнлек тукталып калган. Һәм инде шулай ук менә узган ел Есенинның шундай җыентыгын бастырып чыгарган шулай юбилейна дип атадык без аны. Татар телендә быел инде менә Некрасовны бастырдык шулай ук татар телендә. Күп тәрҗемә ителгәннәр, ләкин ничек дип әйтим, кайбер тәрҗемәләрне яңартырга кирәк, яңа башлаштырырга кирәк. Һәм инде башка тәрҗемә ителмәгән әсәрләрен эшләргә кирәк. Бу кадәр хезмәт куелган өлкәнең киләчәге өметледер. Моннан ары татар халкының үз иҗаты да, тәҗрибә җимешләре дә китап булып басылып дөнья күрер. Үз укучысын табар дип ышанып калабыз. Әдәби тәрҗемә ярдәмендә төрле халыкларның рухи байлыгы уртак хәзинәгә әйләнә. Икътисади бәйләнешләр белән бер рәттән мәдәни алмаш халыклар арасындагы дуслыкны ныгыта. Ләкин тәрҗемә эшенең әһәмияте моның белән генә шикләнми. Ул тәрҗемә итүче телнең үзен байта, аны яңа төшенчәләр һәм сүзләр белән тулыландыра, кулланылыш шикләрен киңәйтә. Тәрҗемә темасы киң кырлы, бик кызыклы. Ул яшәешебезнең аерылгысыз бер күренеше. Бер тапшыруда гына тәрҗемәчелекнең барлык үзенчәлекләрен, кыйммәтләрен һәм төрләрен сөйләп бетерү мөмкин түгел, чөнки вакыт шикләнгән.
Сіз туған тел тапшыруын қарадығыз. Біз бүгін әдәби тәржімә, оның әһәмияте, язучылар бірлігі, китап нәшриятләрінің тәржімәшілікті эшчәнлекләре хақында сөйләштек. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тенже путмейнде. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.